Selam şahinler. Hayvanlar bilen tanışığımızda devam edik. Bugün ben sizge yanut turunda söylermin. Yanut ağaç başlarına ısta urmali turgan yırtqıç hayvan. Ул бик яхшы ишетә, төнлә песи кебек әйбәт күрә. Шуңа күрә ауга төнлә чыга. Янут бик кызыксынучан хайван. Шуңа күрә ул кеше яшәгән өйләргә ишек алларына керергә ярата. Истәүле янут хәйләкәрдер. Әлеге җан иясе алдагы тәпиләре белән теләсә нинди ишекне, форточкаларны ача ала. Янутлар суны бик ярата. Шуңа күрә алар сулыклар янында яшәй. Һәм алар бик шәп йөзәләр. Әлеге җан иясенең кызыклы ягы бар. Ул кулына килеп эләккән һәр нәрсәне суда чакырга ярата. Янутның ни өчен шулай эшләгәне әле дә ачыкланмаган. Дуслар, сез янутның нинди тавыш чыгарганын беләсезме? Белмисезме? Әйдәгез алайса бергәләп тыңлап карыйк. Янутны Евразия һәм Төньяк Америка илләрендә очратып була. Әмма алар коры җирне яратмыйлар. Өстәвенә әлеге җан иясе ылыслы урманнарны да читләтеп уза. Әлеге хайван төрле ризык белән туклана. Шулай да алар башка хайваннар белән туянырга ярата. Шулай ук Янут читләвек, яшелчәләр, җимеш-җимешләрдән дә баш тартмый. Салкын кышлы урыннарда яшәүче янутлар кышын йокыга тала. Кимерүчеләрдән аермалы буларак, алар тирән йокыга китми. Көннәр җылынса, кышның уртасында да уянырга мөмкиннәр. Янут әнә шундый җан иясе. Хәзер белемнәрне сынап карыйк. Янут ауга көндез чыгамы? Юк, әлбәттә. Алар көндез ял итә. Алайса ул табышын төнлә аулыймы? Әйе, афәрин, булдырдыгыз. Хәзер икенче сорауга күчик. Янут ылыслы урманнарны яратамы? Юк, Юк, әлбәттә. Чөнки алар ылыс исен яратмый. Бәлки алар кыр урыннарны яратадыр? Юк, алар кыр урыннарда яшәми. Димәк алар сулы урыннарны үз итәләрме? Әйе, янутлар оста йөзәләр, шуңа күрә сулыклар янында яшиләр. Афәрин, булдырдыгыз дуслар. Бүгенгә шулар иде дуслар. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.